Алабуга шәһәре укучылары өчен яңа белем бирү программасы эшли башлады. Дәресләр расписаниесында мәҗбүри йөзү күнекмәләре барлыкка килде. Әлеге яңалык нидән гыйбарәт? Хәбәрчебез кызыксынды. Берничә дәрестә күнегүләр узгач, изәргә өйрәнергә була. Алабугада яңа проект старт алды. Меңнән артык баланы изәргә өйрәтергә ниятлиләр. Я очень хочу научиться плавать. Мне тут очень нравится. Здесь можно купаться. Я хорошо плаваю, и люблю плавать. Римма Дьяконова беренче изү дәресен үткәрә. Ул әле яңа тренер. Барлык дәресләрдә тәҗрибәле белгечләр җитәкчелегендә уза. Проектта барлыгы 13 тренер катнаша. Аларны күнегүләргә махсус чакырганнар. Беренче дәрестә балалар белән танышу мөһим, чөнки без аларны беренче тапкыр күрәбез. Истәүне суыл, куркыныч булса да, аннан курыкмаска өйрәнергә кирәк. Укучыларны бассейнга һәр көнне автобус бушлай иртә. Дәресләр атнага 6 мәртәбә уза. Йөзү күнекмәләренә 4 мәктәп баласы өйрәнә. Спортка мондый караш өчен ата-аналар аеруча шат. Минем кызым 2нче сыйныфта укый. Бу проектка бик шатландык. Курсларда суда йөзәргә өйрәнер дип өметләнәбез. Йөзү дәресләре озак вакытка исәпләнгән бушлай. Барлык чыгымнарны муниципалитет һәм шәһәр иганәчеләре түли. Фарис Мөхәммәтов, Әлфина Хуҗина, Айрат Шәгәлләмов, Татарстан яңалыклары, Алабуга.